Сәлем, шаяннар! Әйдәгіз, мияу зарядка ясыйк. Бок, кыйгак, тавыш бире коз үрдәк, кош-кортлар һәм җәнлекләр бик кызык сөйләшәләр. Хәзер бийбез! Бака-бакылды, бака-ка, коз каңгылды, ка-ка-ка. Әтәч кычкыра, кикрикүк, шып-шык шыркылды, шырык. Әйдәгіз әле, әйдәгіз, дуслар, тырышык! Кикрикүк, шырык. Бака-ка, ка-ка-ка, кикрикүк, шырык. Шаяннар, шәп мияу зарядка булды бу! Киләсе очрашуга кадәр! Хуш! Мяу!